Хәерле кич, Берләшкән Милләтләр Оешмасының 1990 елда кабул ителгән карары нигезендә 1 октябрьдә халыкара өлкәннәр көне билгеләп үтелә. Өлкән яшьтәге кеше дип 60-ны узганнар санала. Бу бәйрәмнең кемгә кайчан кагылачагын шуннан исәпләгез. Ләкин әлеге бәйрәм өлкән яшьтәгеләрне искә алып котлау мөмкинлеге генә түгел, халыкның яшенә кагылышлы күп мәсьәләләрне күтәрү чарасыда. Рәсәйдә гомер озынлыгы 73 яшькә җитте. Моңа бәйле рәвештә пенсия яше дә күтәрелде. Ягъни өлкәннәр эштә, җәмгыятьтә актив, тәҗрибәле кешеләр буларак кирәк. Ә менә җәмгыять аларны кабул итеп, эш үсеш шартлары булдырырга әзерме икән? Бүген шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Инде бөтен өлкән кешеләрне узган бәйрәм белән котлыйсыбыз килә, әмма декада, өлкәннәр декадасы дәвам итә. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, ә кызыл килешмәү билгесе. Хәбир абый, безнең өлкәннәребезгә игътибар җитәрлекме? Аларга караш ниндирәк бүгенге көндә? Хәерле кишләр, бу маңгага бәреп берилгән сорау инде бу әйме. Җитә дип әйтсәм, ул бик мактану булыр иде. Җитмәсәм, ул гомумән дә дөрес булмас иде. Қолдан килгәнчә дәүләт органнарында, муниципаль органнарда, оешмаларда, ветераннар оешмаларында, конечно, қолдан килгәнчә кешегә игътибарны көчәйтергә тырышалар. Менә әле мин кичә генә булдык без 3 октябрьдә булдык. Ола талайын рушайтсан Казанский госпиталь для ветеранов войны города Казани булды гайме. Анда кредит палатларга бүләкләр тапшырдык. Президент тарафыннан безгә акча бирелә, без аларга бүләк алып тапшырабыз. Анда сугыш ветераннар да бар иде. Өлкән яшьтәге кешеләр дә сугыш ветеран булмаса да бер 50-60 кешеләр шашканбыздыр инде. Бер кем дә алар авызыннан тартып алмады. Әйме шуның кадәр мактау сүзләр әйтәләр башларга, тәңгәнчектер менә дихтер дулкынлану хиссизәсең. Һәм ул бит игътибар дигән сүз әйме. Ашату ягыннан да, дәвалау ягыннан да алар рәхмәт әйтәләр. Менә бүген генә булдым инде медицинский колледжда. Анда сәламәтлек өлкәсендә эшләгән ветераннарны котлаулар булды. Анда цвет здравоохранения дип әйтәм инде җылганнар иде. Анда бу да бит инде зур игътибар дигән сүз. Шуннан да менә сезнең сүзләрне җипләп шунда әйтәсе килә, тагын бер хастаханә безнең өлкәннәребезгә, аларыбызга бик игътибарлы. Ул 7нче хастаханә һәм аның ветераннар советы рәисе, җитәкчесе бүген бездә кунакта, Равия Гаязовна. Хәерле кич. Менә сезнең оешма нинди эшчәнлек алып бара? Сез өлкәннәргә, медицина өлкәсендә эшләүче һөнәр ияләренә игътибарлымы, юкмы? Ничегрәк? Хәерле кичләр, хөрмәтле милләттәшләрем. Мин шуның кадәр мөхтәрәм милләттәшләр арасында булуыма бүген бик шатмын. Чөнки менә шушы мәртәбәле таяну нуктасы, ул шундый тапшыру сездә рәхәтләнеп бәйрәм белән үзебезнең сәламәтлек тармагында эшләп, хәзерге вакытта лаеклы ялда булган ветераннарыбызны сәламәтлек саклау министры Марат Наил улы Садыйков, үзебезнең 7нче клиник хастаханәсе баш табибы Дилян Артур Маркос улыннан һәм шәхсән менә үзебезнең ветераннар оешмасыннан 7нче клиник хастаханәнең котлыйсым килә. Бу бит инде менә сез әйткәнчә 10 көн дәвам итә бу бәйрәм. Безнең беренче чиратта менә ветераннар оешмасын җитәкләү дип 60 яшем тулгач, мине баш табиб бүлмәсенә чакыргач, мин бераз гаҗәпләнеп тә калдым. Эштән китәмдер инде дип тә уйладым. Китәсем бик килмәсә дә, тик шул вакытта күз алдымнан пионер вакытларында дружина советы председателе булып эшләгән вакытлар, комсорг булып, аннары 74-80 елларда 15-нче хастаханәдә комсомол оешмасы секретаре булып эшләгәннәр күз алдымдан үтте дә,
бәлки миңа башка эштә тәкъдим итәрләр әле дип керсәм, шуннан да менә шушы матур ветераннар оешмасын җитәкләүне сорадылар. Һәм мин рәхәтләнеп риза булдым. Беренче көннән үк без инде шушы ветераннар оешмасын ике юнәлештә эшләргә дип тәкъдим ясадык. Үзебез уставлар төзеп, аны баш табиб тарафыннан раслап, менә беренче чиратта шушы мөхтәрәм ветераннарыбызга кайгыртучанлык булса, икенче юнәлеш безнең яшь табибларыбызны һәм урта яшьтәге табибларыбызны тәрбияләү, аларга үзебездәге булган тәҗрибә, үзебездәге булган бөтен байлыкны менә тапшыру. Бу остазлык үзенә күрә. Остазлык мәктәбендә. Остазлык, менә остазлык бездә ул бер вакытта да беткәне юк. Шуңа күрә без һәр вакытта менә шушы ике юнәлештә эшне алып барабыз. Менә шушы урында бераз гына бүлдереп сезне бер сорау бирәсе килә. Бәйрәм рухы ул аңлашыла, билгеле. Ләкин Берләшкән Милләтләр Оешмасы мәгълүматларына килсәк, 2050 елга җир йөзендә хәзерге вакытта 600 миллион кеше булса, 60 яшьтән узганнар, 2050 елга бу сан 2 миллиардка җитәчәк дигән шундый фараз бар. Бу безнең җәмгыять, безнең дөнья менә шушы өлкән яшьтәгеләр кулына да кала дигән сүз бит әле беренчедән. Бу уңайдан менә өлкәннәрне хөрмәтләү, бүләкләр бирү, кайгыртып тору бер әйбер. Ләкин аларны мөмкин кадәр җәмгыятьтә калдыру, аларның тәҗрибәсен куллану, ничегрәк эшкә ашырыла икән бүгенге көндә. Бәлкем журналист буларак сезнең күзәтүләрегез бардыр. Шуны әйтәләм, өлкәннәр белән күп еллар элек эшли башладым. 10 еллап бардыр инде безнең ветераннар советы оешмасы белән дуслыкка. Алай гына түгел, социаль мәсьәләләр буенча бүлек мөдире буларак миңа һәр вакыт өлкән кешеләр килә, өлкән кешеләр белән сөйләшәм һәм менә мин нәрсә дип уйлыйм. Үземнең күзәтүләрдән чыгып әйткәндә, безнең элеккеге әби-бабайлар калмады инде. Элек бит инде менә безнең әбиләр, алар пенсияга чыгуга ук яулыгын ябып, оныклар карап, идәге эшләрне эшләп кенә утыра торган әбиләр иде. Хәзер алар үзгәрде. Без элек менә гәҗитләрдән укып, китаплардан укып, чит илдә әбиләрнең ничек яшәгәннәрен күрәдек. Без журналист буларак та фотолар эзләгәндә, елмаеп, кыска чәчле әбиләр тора, бу татар түгел дип теге чит кешенеке бу Дөнья дигән. буенча сәяхәт итәләр дип әйтә. Менә хәзер безнең татар әбиләре дә, рус милләтеннән булган кешеләр дә үзгәрделәр, алар бөтенесе яшьлекләренә кайтты. Хәбир Азизович әйтмичә генә тора, менә аларның оешмалары бик матур Балкыш дигән фестиваль алып бара. Менә ул Балкыш фестиваленә килгән кешеләр белән мин дә яшь күрешәм һәм анда ул әбиләрне, бабайларны тотып торып булмый. Алар сәхнәгә менеп бии, җырлый. Алар шул кадәр яшь, менә алар белән очрашкач, мин үземне бик ялып, зарланмыйча да кайтам инде мин. Димәк, әле куркырлык түгел, 60 яшьне уздылар да, шуның белән ялып бер көннән Юк, анда бер юк, бөтенләй юк. Менә Альбертның соравын дәвам итеп, Сәгать абый сездән сорыйсым килә. Шуннан да мәдәният өлкәсендә хезмәт куючы кешеләр, алар бик бәхетле кешеләр. Чөнки алар пенсияга чыккач та, өлкән вакытта да, олыгайгач та дип әйтелгән, алар барыбер үз эшләрендә калалар. Менә сез шуның белән дә бәхетле, яшь барган саен сезгә хөрмәт артагына, сезне ничектер төрле җирләргә чакыралар, төрле бәйгеләрдә, сез шулаймы менә мәдәният өлкәсендә ничектер менә җиңелрәк. Сафта калу җиңелрәк дөрес. Әйе. Siz ders әйттегез, мин бик бәхетле кеше, чөнки мин музыка өлкәсендә эшлим. Билгеле булганча, музыка ул Аның яшы юк. Дәвали, музыка белән дәвалилар бөтен дөньяда, бөтен тарихта билгеле. Чөнки мин иртәдән кичкә хәтле эшемдә мин ял итәм. Беләсезме, музыка, монда Чайковский, Бетховен, Яхин, анда Ключерев, көне буе шушы музыканы тыңлап, мин яшәрәм, мин эшкә барганда мин ял итәр өчен барам кебек. Менә шуңа күрә дә күрәсең, музыка өлкәсендә эшләүчеләр, алар озаграк яшиләр, бигрәк тә дирижерлар, мәсәлән, шутлана инде дөньяда шулай билгеле. Шуңа күрә минемчә, менә мин үзем улы дип бер дә хис итмим. Мин яшәрәм. Бик дөрес әйтәсез, менә хәзер әти карап утырса, бу тапшыруны дирижер нишәп яшәмәсен, аның теге таяктан авыррак әйбер күтәргәне юк дип әйтәчәк инде. Икенче якка килсәк, Рәшит абый, сез менә Вакууммаш заводында эшләгән кеше, лаек ялга кайчан чыктыгыз? 55 яшьтән чыккан мен. 55 яшьтән чыктыгыз. 55-тән чыктым мин, заводта эшләгән сварщик булып, 55 яшьтән. Рәшит абый хәзер дә эшли Хәзерге заводта. көндә кадәр мин эшлим әле. Сезгә ничә яшь хәзер? Миңа 70. 70 яшь. Миңа 70-не бирмиләр дә. Сезне чакырып алып калдылармы? Юк, мин үзем таптым эшне. Ул вакытта заводлар үзе эшләмәй башлады. Әйе. Шуңа күрә 98 елда мин киттем моннан. Аннан үзем инде эш таптым, шуннан эшләп йөрдем инде.
Ә сезнең тәҗрибәгез кирәк, заводка тәҗрибәле эретеп ябыштыручылар кирәк. Яшьләрне өйрәтегез дип менә Рауя ханым әйткәнчә. Яшьләрне өйрәтергә хәзер бит элек өйрәтәләр училище бар. Хәзер бит кызыксындырмыйлар яшьләрне. Хәзерге вакытта сварщиклар бөтен җирдә кирәк. Менә хәзерге эшле менә мин хуҗаны җертәм, водитель булып эшлим. Ана ул профессия җитмәй анда. Сварщиклар юк. Оныклар тәрбияләп өйдә утырасы килмиме соң? Юк, аныкларга аларның әтиянисе бар. Бу бик салды фикер булды. Юк, алар миңа эләкми, үзләреннән дә җитми. Актив пенсионерлар. Актив пенсионерларга бүген көндә менә кая мөрәҗәгать итәргә, нинди эшчәнлек алып барырга, кая катнашырга? Хәбир абыегыз генә әйтсәгез. Һәрбер районда безнең ветеринар оешмалары бар. Анасын оешмаларда, предприятиеләрдә инде яшәгән җирләрдә алар 3000-га якын безнең бар оешмаларыбыз. Шул оешмалар аша үзләренә алар эш таба алалар. Бу бит әле кешенең үзенә тора. Беренчедән игътибарлык ул бер көн белән генә 10 көн белән чикләргә тиеш түгел. Ул ел дәврендә булырга тиеш. Әмма ләкин ул кешенең үзеннән дә бик тора. Менә Масур да әйтеп китте, башка сөйләүчеләр әйтеп киттеләр. Әгәр дә кешенең үзенең яшәргә тәртибе бар икән, тормышка омтылышы бар икән, ул үзенә һөнәр табырга тиеш. Менә без кичәгенә көне опять-таки Рөстәм Нургалич ярдәмендә Кремльдә табигый тарих музеенда күргәзмә ачтык. Анда 24 район өлкәннәре катнашалар. 55 эшне куйдылар анда. Барып карагыз алсалар, яме. Ана телевизорда күрсәттеләр, по-моему, яме. Менә шунда аларның эшләренә карап гаҗәеп сокланасың. Аны ул рәсемнәрне күрсәң, ул агач эшләрен күрсәң, яме. Аларны менә аның буенча укып кына үләрен булмый ул нәрсәгә. Аның кайберләре менә мин пенсия чыккач үземнең талантымны ачны әйтәләр. Шуның өчен безгә дә килергә мөмкиннәр. Без үзебез театральный 5-тә урнашканбыз. 238-688 телефоны безнең районнарда, мәсәлән, Резина ханым битәме. Районнарда ул инде оешмалар бар. Бу районда менә көчле оешма безнең. Әлбәттә, Азнакайда, әйеме, Арчада барсына әйтеп бетереп булмый Казанда. Резина ханым безнең картлар йортын җитәкли. Картлар йортына кем эләгә? Моны без рекламадан соң белербез. Бездән аерылмагыз. Хәерле кич, Таяну нуктасы студиясендә өлкәннәр көненә багышланган бәйрәм чыгарылышын дәвам итәбез. Без тапшыруның беренче өлешендә ветераннар советы эшчәнлеге актив өлкән яшьтәге кешеләр турында сөйләшеп уздык инде, ләкин бу темага кергәнбез икән, картлар йорты дигән төшенчәне күренешне дә әйләнеп узып булмый. Разина ханым, сезнең белән аралаша башлагач, минем өчен дөресен генә әйткәндә ачыш булды. Картлар йортының шул дәрәҗәдә башкача, без күз аллаганнан башкачарак эшләве, безнеңчә бит инде ул ничектер теге бик өлкән яшьтәге кешеләр, караучысы булмаган кешеләрне җыя туплый торган урын дип кенә уйлыйбыз, ләкин чынлыкта сезнең бөтен бәйрәмнәр, чаралар бик актив һәм күңелле бара дип аңладым. Сезнең эшчәнлек нидән гыйбарәт? Замана картлар яшьләренең эшчәнлеге. Хәерле кич барыгызга да. Беренчедән бик шатланып алдым гелгенә килүгә, миңа комплимент ясап алды. Безнең социаль челтәрләрдә бу картлар йортының эшчәнлеге бик актив алып барыла дип әйтәсе килә. Өлкәннәребезгә килгәндә, менә безнең картлар йорты дигән исеменнән чыгып инде әйтергә була, безгә ярдәмгә, социаль ярдәмгә мохтаҗ кешеләр киләләр. Туганнарыннан, дусларыннан, балаларыннан мәхрүм булган һәм инде сәламәтләре какшаган. Шул ук вакытта үзләре мөстәкил тормыш алып бара алмаган кешеләр киләләр. Һәм инде тагын бер әйбер әйтәсе килә, монда алар мәңгелеккә генә килмиләр. Вакытлыча килергә мөмкиннәр. Ниндидер бер гариза язып, кыш чыгырга киләләр, җәйгә киләләр. Әйтәсе килә шуны, менә картлар ниндидер авыллардан килеп урнашып, монда безнең учреждениелардан 1-2 ай чамасы яши башлагач, мондагы мөгъҗизаны күреп, алар закка калырга дигән уй килә. Сездә бердә теге моңсу урын дип әйтә торган түгел димәк. Менә кайсы бер кешеләр бездә булмаган учреждениедә кермәгән кешеләр картлар йортында әбиләр, бабайларны ниндидер моңсу, сагышлы, елап утыра торган кешеләр дип уйлыйлар. Менә әбиләрне, бабайларны алабыз, аларның күргә күршеләре килә, ниндидер районнардан, күрше районнардан. Мәсәлән, аларның туганнары килә. Алар белән әңгәмә вакытында безнең хезмәтебезне яннан гына күрәләр. Һәм шуның хәтле исләре китеп китә,
кайтуга, мәсәлән, Буа картлар йорты, Татарстан Республикасында картлар йорты турында уңай сүзләр ишетергә туры Менә килә. түләүдә тукталыйк әле. Менә бөтен пенсионерлар да ул хакны түли аламы? Анда бит килешү Мөмкинлекләре нигезендә бармы? яшәүләр булып чыга. Түләү хакына килгәндә, безнең Татарстан Республикасы учреждениеларында, картлар йортларында 442 федераль закон таләпләренә нигезләнгән. Мәсәлән, кеше башына уртача доходын алып 75%-ын алар безгә түлиләр. 25%-ын алар кулларына яисә банк счетларына салып, кирәк яракларына куллана алалар. Менә шуна да Альберт дөрес әйтте, гомумән картлар йорты, картлык ул ниндидер моңсурак төшенчә кебек. Менә шул өлкән яшьтә булганда син үзең ничек менә ул вакытны ничек кызыклы иттереп үткәрергә, Сәгыйть абый. Менә уңай якларын барлык әле. Картлыкның дип әйтәсе килми, әмма әйтергә мәҗбүрмен. Картлыкның уңай яклары. Менә хәрәкәттә бәрәкәт диләр бит әйме. Менә мин үзем 80-не арттым, 82 яшь белән барам әйме. Әгәр дә менә мин күз алдымда бар берничә кеше миннән яшьрәк, ләкин алар миннән олырак кебек күренәләр. Чөнки менә җәнәсе пенсияга чыктым да инде ятып ятырга кирәк, все хәзер эшләмәскә кирәк. Менә алар шиңа башладылар. Менә мин иртә белән торып зарядка ясайсың, урамда җиреп чыгасың, әйме, аннары оптимист булырга кирәк. Әгәр дә инде биттем, тегеле иттем, ширләдем, теге дарулар ишеп ята башласаң, шиңәсең дә бетәсең. Бетте. Шуңа күрә оптимист булып, ана концертларга җиреп, сәяхәтләрдә җиреп булган кадәр, әлбәттә, безнең бит Татарстанда да урыннар бар, бара торган, Кавказлар һәм Кырымнарга гына димәгән. Шулай бит. Шуңа күрә актив булырга кирәк. Менә мин әйтәсем килә, картларны октябрь 1 октябрьдә гына искә алмасыннар, аларны теге ел буе менә көн саен үсендереп торсыннар дип әйтәм мин. Менә хатын-кызлар көне 8 мартта гына искә алалар да, җәнәсе башка көннәр юк кебек. Картлар да шулай. Аларга гел игътибар, аларны гына этеп торырга кирәк. Давай, Жезин, давай. Мен бүген гел сезгә теге үлчәүне икенче ягына кую өчен рәшитәви хәбәр итәм инде. Җыклап ятмам монда, иде җигәрәп менә шулай этәргич булырга тиеш. Әни узган ел лаеклы ялга чыкты. Иң беренче сүзе иртәрәк чыгасы калган икән. Бу слуга дигән әйбер җыела бит инде. Иртәрәк чыгасы калган икән. Күпме эшләрне эшли алам бит мен хәзер. Теге үземнең вазифада гына бикләнеп ятмыйчы дип әйтә. Сездә андый уй булмадымы менә? 55 яшьтә киттем, бераз эшлисе калган икән, яки иртәрәк. Пенсия чыкса, мен пенсия дип уйламадым да, нәрсә икән дә белмәдем яны. Шулай үтеп киткән ул менә, хәзер сингә 70 яшькә хәтле. Әле буш вакытларны ансамбльдә йөрим, баянда уйныйм. Сәйдәш клубында. Менә вакыт җитми. Юк вакыт. Хәзер киресенчә вакыт юк. Хәзер вакыт җитми үзе. Хатын-кызлар турында да әйтеп алдылар. Әлеге дә баягы Берләшкән Милләтләр оешмасы бер төшенчә кертә. Дискриминация. Яшькә карата, нинди яшьтә булуына карап дискриминация һәм бу дискриминация югарыданрак карау, аеруча өлкән яшьтәге хатын-кызларга күбрәк тәти икән. Сез үзегезнең эшчәнлектә сизәсезме, менә хатын-кыз, өлкән яшьтәге хатын-кыз була икән, аңа инде караш икенчерәк. Бу инде ярар, монда бу талап йөрмәсеннәр дигән кебегрәк. Андый хисләр туганы юкмы? Дөресен әйткән вакытта елдан-ел хөрмәт арта. Синең белән элегрәк барган җирдән исәнләшеп китсәләр, хәзер басып, син үтеп киткәнче, синең хәлеңне белеп, хезмәттәшләренә шулай итеп исәнләшәләр. Табиб буларак минем әйтәсем килә, бу бит минем бер дә яратмыйм шул картлар йорты, картлык дигән сүзне. Безнең әниебез дә 95 яшькә кадәр яшәде, картаю урманда дип әйтә иде. Шуңа күрә менә өлкәннәр йорты дип бәлки атаргадыр аны. Менә ничектер үзгәртергә, ничектер ул бераз гына башка төр төсмер өсти, башка тискәре төсмер өсти. Өлкәннәр йорты дисәң ул бәлки. Тик барыбер бит менә табиб буларак мин әйтә алам, ул бит улгайган саен тәндә дә, җанда да үзгәрешләр. Яңа чирләр килеп чыга, аннан соң инде чирләр килеп чыккач табибка барыйм әле, аннан дарулар ишә башлыйсың. Тик менә улы кешегә
игътибар эштә дә, эшләүчеләргә һәм өйдә дә бик нык артырга тиеш. Тик аңа бала кебек карарга түгел. Менә күп кеше әйтә, минем әнием менә бала кебек инде хәзер. Юк, бала түгел. Ул бөтен тормышын, менә бөтен фикерен җыйган, менә шушы башы белән, менә шушы йөрәге белән ул олы кеше. Тик ул белми, үзен кая, ничек кулланырга хәзерге көндә. Әллә инде оныкка булышырга, әллә моңа булышырга. Табиб буларак әйтегез әле, зинһар. Кеше менә өлкән яшькә җитте дигәч тә, ул ничә яшькә кадәр үз вазифасында, җаваплы урында бернинди зыян китермичә файда гына эшли ала. Бер төрле шиге бармы аның? Физиологик яктан. Юк. Ул яктан әйтә алмыйм, чөнки ничә яшьтә булса да камил акылы белән менә теге теләге булган вакытта рәхәтләнеп эшләргә һәм рәхәтләнеп яшәргә мөмкинлек бар. Менә сез дә ветераннар белән рәхәтләнеп эшлисез. Шул видеоларны карап алыйк, аннан дәвам итәрбез. Ярый. Сез менә әйтегез әле, бу нинди чара? Бу безнең менә шул сөякләр бик ныклыгы кимегән очракта остеопороз чире, менә шул булмасын өчен без үзебез дә шушында иртәнге менә физкультурага, менә бу безнең бүлектә иртәнге зарядка. Без һәр көн була инде. Һәр көнне 15-20 минутлык инструктор белән үткәрәбез. Монсы безнең өлкәннәрне тәбрикләү менә безнең бит 1 октябрьдә гына түгел, 8 мартта гына түгел. Һәр бер бәйрәмдә без бер генә ветеранны да игътибарсыз калдырмыйбыз. Бүгенге көндә безнең 1070 ветеран бар. Безнең 7-нче клиник хастаханәдә. Шуның яртысы диярлек 492-се әле хезмәтләрен дәвам итәләр. Бу 60-тан һәм 60-тан үткән безнең хезмәткәрләребез. Чөнки медицина өлкәсе дә ул мәдәният өлкәсе белән охшаш, ул яктан чыннан да тәҗрибәле, без бит үзебез дә тәҗрибәле табибларга барасыбыз килә. Шуңа күрә рәхмәт. Эштәсез һәр вакыт. Безнең бит әле үзебезнең арада гына, безнең эштәге хезмәткәрләргә түгел, бездә ятучы, менә ятакта ятучы авыруларыбыз. Мин эшли башлаган вакытта 14 сугыш ветераны иде. Бүгенге көндә алар 11. Без bir beyramda da unutmayız. 23 fevralda da, 8 martda da bulay gına da barıp hallerin bilirge mümkün. Tik biz her vakitte mine tağın bir tapqır aytasım kile 2 yöneliş diп әйттек бит. Bir vakitte da veteranlar uyuşması gına түгел. Her vakitte бүлек müdirleri, ülken şefkat tutaşları, yaşlar bizning her vakit bizim bilen birge bir veteran barsa 2 yaş şefkat tutaşı var. Bu yönelişke kirip kite turalar инде. Bizning bir tribuna kızıl bilen yana biz artık motor сөйләшә башладык ахыры. Мин картлар йортындагы рәхәтлекләр белән килешмим. Ни өчен дигәндә, без Разина ханым сөйләгәндә менә барасы килеп китә торган, әмма картлар йортына барырга язмасын иде өлкәннәргә дигән теләгем бар. Картлар йортын никадәр матур итеп тасвирласак да, билгеле андагы эшләүчеләр бик яхшы үз эшләрен җиренә җиткезеп, теге олы кешенең күңелен күрергә тырышып, үз вазифасын башкара, әмма олы кешегә иң яхшысы картлыгы гомер көзен үз гаиләсендә, үзенең якыннарында каршыласа иде дигән теләгем бар минем. Чөнки безнең Татарстанда картлар йортында 2100 кеше яши икән. Картлар йортында гына әле ул. Менә бу 2100 кешене бит инде өйләргә урнаштыру буенча да эшлиләр, демография илкүләм проекты белән. Менә язмалар эшләгәндә мин шундый санга тап булган идем, 34 әбине бер белмәгән чит гаилә алган. Әби бабайны Татарстанда 34 кешене. Алар урнашып китә алдымы икән? Урнашканнар. Алар күбрәк авылларда. Авылларда бит инде күрше апаны әллә кая җибәрмисең. Һәм менә шуңа күрә безнең митин тәрбиягә бала алучылар булган кебек шундый өлкәннәрне үзенә таба алып, авыллар бөтенләй чыгармасыннар. Минем бір очрагым бар, иремнең авылында бер әбине картлар йортына җибәргәннәр. Мин ул әбине юксындым, инде бик юксындым, садака бирә торган әби иде. Мин аны бик көткән идем, җәйләргә кайтыр дип, әмма ул үлгән. Алар дөрестән дә авылларның сагышланган бик ката, улын сагынган. Ничек кенә булмасын картлар йортына эләгәләр икән, алар да тулы канлы тормыш алып барсын иде шунда. Sizin fikir? Килешә менә Разина ханым белән Нәгълина Масров белән килешәм, картлар йортына эләгү ул кемнең өчендер бәлкем бәхеттәдер, андый очракларга барырга мөмкин. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә язмасын инде. Караучылар булмаган очракта ярдәм кирәк булган әлбәттә. Шул ук картлар йортында безнең арлыгы 61 сугыш ветераны яши. 59 аның тыл ветераннары әйеме, аларга күбрәк игътибар булса иде инде. Менә дискриминацияләнеп кайтсак инде. Менә мин районнарга күп җыримын. Пленумда, конференцияларда, булып чараларда катнашам мин. Килеп керәнсең, залның яртысына артыгы хатын-кыз.
Без ирләр ялкаурак. Әйе. Хатын-кыз монда дискриминация түгел, булар наоборот. Киресенчә алар лаеклы ялга якынлашкач чәчәк ата башлыйлар. Әйе. Картаямын соң йөрәк дип әйтәсе килә һәм нәтиҗәләр ясар вакытта килеп җитте. Әлбәттә, инде бүген бәйрәм тапшыруы һәм шушы бәйрәмгә багышланган әңгәмә булган икән. Картлар көне дип еш әйтәбез билгеле, ләкин менә шул картлык дигәне турында азрак уйласак иде. Нәкъ менә өлкән яшьтәге һәм хөрмәтле кешеләр буларак алга таба да яшәргә язсын. Картлык һәр кемгә дә килә, шуңа күрә әби-бабайларыбызның, әти-әниләребезнең урыннары түрдә булса, үзебезнеке дә шунда булыр. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.